Менә хәзерге вакытта су бармы сездә? Хәзерге вакытта юк. На 3-нче этаж вообще юк су. Богдановлар гаиләсе монда фатирны 4 ел элек сатып алган. Булай озак сусыз торганыбыз юк иде диләр. 2 атна су юк точно. 3 атна китте инде хәзер су булмаган. Без 3-нче этажда торабыз, безгә су вообще килми. 2-нче этажда, 1-нче этажда әз генә була су, напор начар. Без биредә булган вакытта краннан су килде, тик ул бик аз гына ага. Шулара да хуҗалар аны булган савытларга тутырып калырга ашыга. Узган җәйдә дә су бетеп торган, тик атналар буена түгел. Мондый хәлне шәхси йортларда яшәүчеләрнең бакчаларына су сибүе белән аңлатканнар. Идарәче оешмада скважина сафтан чыккан диләр. Аны цикләндерүнең озакка сузыласын әйтәләр. Хәзер 4 балалы Сабирҗановлар гаиләсе Казанга күченеп фатир яллап торырга мәҗбүр. Ылысына 12 яшь була, кичесенә яшь ярым. Су көн сайын без стиральная машинка кабызабыз, көн сайын савыт-саба юабыз, ашарга пешерәбез. Хәзер каникуллар, балалар өйдә урамда чыгалар, гел пешеранып керәләр. Су гел кирәк инде ул. Социаль ипотека программасы буенча төзелгән бу йортларда күп балалы гаиләләр аз түгел. Безгә 3-нче кат булгач су килми, 1-нче катларда әз генә су булса да безгә су килми. Миндә 3 бала, кичкенә балага 4 яшь. Социаль ипотека программасы буенча төзелгән әлеге йортларда яшәүчеләр бераз җиңел сулап куйсын өчен, аларга суны менә шушындый шланглар ярдәмендә күрше йортлардан сузганнар. Аларның кайсылары җирдән уза, кайсылары менә шулай истән, әмма нәтиҗәдә хәзер су бирелә торган әлеге йортларда яшәүчеләр дә сусыз интегә. Тик ни өчен янәшә булган бу ике йортның берсенә су килә дә, икенчесенә килмисең. Бактың исә алар икесе ике су скважинасына тоташтырылган икән. Социаль ипотека йортларын тәэмин итүче скважина сафтан чыккан. Шуңа бу йортлар сусыз калды дип аңлаттылар авыл җирлеге идарәсендә. Хәзер яңаны бораулыйлар. Борется новый скважина в связи с тем, что... Яңа скважина бораулауның сәбәбе искисенең сафтан чыгуында. Хәзер ул йортларны төзек булган учхоз урамындагы скважинага тоташтырдык. Су бар, тик басым җитми, шуңа 3-нче катка кадәр су менеп җитә алмый. Вода там есть, но давление, да, давление плохое, там до 3-го этажа не доходит. Иске скважина үзе күрше урамда гына, анда хәзер казу эшләре бара. Дома не надо подключать. Бу йортларны яңа скважинага тоташтыру өчен яңа трубалар сузарга кирәк булмаячак. Яңасы искесе белән янәшә казыла, трубалар инде бар. Казу эшләре узган атнада башланган, 10 көн тирәсе дәвам итәчәк ди авыл җирлеге башлыгы. Димәк, киләсе атнада сусыз тилмерүчеләрнең проблемасы хәл ителер дигән өмет бар. Лаеш районыннан Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.